Үзе яш, үзе шибәр, ягымлы, сөйкемле сөяге бар диярсең. Үзенә уңганлыкта тиңнәр юк. Кулларында ут уйната, нәрсәгә генә тотынса да, барысын булдыра. Һәр вакыт шат күңелле, күзләреннән нур бөрки, энергиясе ташып тора. Үзе бәхетле иркә хатын, яраткан кадерле әни, үзе уңышлы эшмәкәр ханым. Аның кебек аш-суны тәмле пешерүчеләр сирәк. Әле ул хәйрия чаралары да үткәрә. Республика күләм нечкәбил конкурсларында алтын нечкәбил исеменә лайык булуын әйтеп торасы да юк. Булмас дисезме? Бер кеше бу кадәр үк килгән, бар яктан булган була алмый дип ышанмыйсызмы? Алайса сез Резидә ханым Хөсәенованы белмисез ахрысы. Әйдәгез аның белән якыннанрак танышыйк. Безнең әти хәзер мәрхүм инде. Ул һәр вакыт шундый матур иттереп безгә яңа елларны каршы алдыра иде. Кыш җитүгә ат суеп, аның инде эшәген айырып калып, шуңа тутырма ясый иде. Апаның дуслары, абыйның дуслары, бөтен күршеләр яңа елны каршы алып тутырма ашый иделәр. Әтисе Кыям абыйның киң күңеллелеге, кунакчыллыгы һәм әнисе Сәгъдәт Бану апаның акрынлап аш-су серләренә төшендерүләре этәргеч булгандыр күрәсең. Резидә техникумны бетереп кайтуга пешекче булып эшкә урнаша. Һәм менә 30 ел инде яраткан һөнәренә тугрылыклы булып кала. Гади кондитердан җәмәгать туклану оешмасы җитәкчесе дәрәҗәсенә кадәр күтәрелә. Тирә-якта үз эшенең остасы буларак таныла. 1997 елда үз көченә ышанган Резидә Кыямовны шәхси эшен ачып җибәрә. Ил икътисады өчен бик авыр буталчык чырларны да югалтуларсыз уздырып җибәрүе аның сизгерлеген, тәҗрибәсен, осталыгын күрсәтә. Шулай булмаса, бүген ул уңышлы гына эшләп килүче оешмалар челтәре хуҗасы булмас иде. Бик зур тырышлык, һәр вакыт үз өстендә эшләү, кыюлык, үз һөнәрен яратуы һәм иң мөһиме Аллаһы Тәгаләгә ышаныч, барысы да яхшы булуына өмет аңа эшендә гел алга барырга ярдәм итәдер. Резидә Хөсәенованың бик яшь хәйрия чаралары үткәрүе дә күпне сөйли. Һәр хатын-кыз өчен карьера эштәге уңышлардан да мөһимрәк булган әйбер бар. Ул гаилә бәхете. Резидә һәм Фаяз Хөсәеновларның бергә тормыш курып җибәрүләренә дә озакламый 3 ел була инде. Аларның мәхәббәтләренең төп дәлиле ике уллары Фаил белән Наил. Кулыңа балаңны тотып, күкрәк сөтләре ашаткан вакытта, анардан да зур бәхет юк дип уйлыйм хатын-кыз өчен. Шул вакытта, эй балам, исән имин булып кына үсеп, мәрхәмәтле бала булып үссәң ярар иде дип. Мин дә әни булдым дип. Әниемә дә минем карашларым бүтән төрле үзгәреп китте. Үзең әни булганнан соң бөтенесен аңлыйсың. Ничек иттереп әни 7 баланы тапты икән дип. Ничек иттереп ул 7 баланы ашатып, ничек иттереп безне тәрбияләп үстерде икән. Ничек анарга Ходай Тәгалә шуның кадәр сабырлыклар бирде икән дип. Мондай өрлектәй эш ир-егет өчен ничек тәмле ризыклар әзерләмисең дә, ничек аларны сөендерим дип яңа рецептлар эзләмисең. Шуңа да аш-су устасының үзенең фирменный ризыклары бик күп. Тутырылган каз яки тәкәне генә алыйк. Хәерле иртә, хөрмәтле дуслар. Әйдәгез, балык икрасы белән кыймак пешереп, үзебезгә һәм яраткан гаиләбезгә бәйрәм ясыйк. Менә шулай иртүк елмаеп балкып Резидә Хөсәенова Татарстан Яңа гасыр телеканалын караучылар тормышына килеп керә һәм үз белгәннәрен башка хуҗабикәләр белән уртаклаша. Сезне Татарстанның төрле якларында аның рецепты буенча пешергән ризык белән сыйларга мөмкиннәр. Әйе, сез ялгышмыйсыз, подиумда модельләрдәй басып торучы бу ханым да Резидә Хөсәенова. Башка уңган чибәр нечкәбилләр арасында иң затлысы алтын нечкәбил исеменә лайык булганы. Әле күп булса гомер юлының яртысын гына үткән гүзәл зат һәммәсенә ничек өлгергән дисезме? Өлгермичә, мишәр кызы бит ул. Ömür kanat koyasın, güyesinde yaşarasın, güyeyene